Good afternoon, my little friends. I am glad to see you. How are you today? Let's begin our English lesson. Балалар, рәсемнәргә карагыз әле. Анда сез нәрсәләр күрәсез? Look here. What do you see? That's right. Бик дөрес. Уенчыклар. Уенчыклар инглиз телендә toys дип атала. Санап карагыз әле, ничә уенчык бар икән биредә? How many toys can you see? Let's count together. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes, there are 7 toys. Good. Today we will learn names of toys in English. Әйе, бүген без сезнең белән уенчыклар турында сөйләшербез, уйнарбыз, шигырьләр сөйләрбез. Балалар, мин сезне хәзер уенчыкларның инглиз телендә ничек әйтелеше белән таныштырам. Игътибар белән тыңлагыз һәм минем арттан кабатлагыз. Repeat after me. It's a ball. Ball. It's a doll. Doll. It's a train. Train. It's a car. Car. It's a teddy bear. Teddy bear. It's a drum. Drum. It's a top. Top. Дусларым, карагыз әле, монда бер туп сүрәтләнгән. It's a ball. One ball. Туплар берничә булса, ничек әйтербез икән? One ball, two balls. One ball, two balls. Туп, ягъни ball сүзенең ахырына s хәрефен генә өстәдек. Алдагы сүзләрне дә карыйк. A doll, dolls. A train, trains. A teddy bear, teddy bears. A drum, drums. Excellent. Балалар, бүген безне Эмили кунакка чакырды. Аның бүген туган көне. Today Emily's birthday. She has many presents. Карагыз әле, аңа күпме бүләк биргәннәр. Ләкин ул үзенә нәрсә бүләк иткәннәрен әйтергә теләми. Табышмаклар ярдәмендә сезне сынап карыйсы килә. Guess the toy. Әйдәгез, Эмилиның беренче табышмагын тыңлыйк. Бу бүләк нәрсә икән? I'm a little girl. My dress is very small. I like to dance. Guess, what is it? Yes, you are right. It's a doll. Next. It's round. It can jump. Children like to play with it. What is it? Guess. That's right. It's a ball. Next. Boys like to play with me. I can go. What is it? Guess. That's right. It's a car. It is a pink car. Менә Эмилига нәрсәләр бүләк иткәннәрен белдек. Emily has got a doll, a ball and a car. Балалар, Эмилиның сезнең белән каша-каша уен уйныйсы килә. Emily wants to play hide and seek. Ләкин бу юлы ул да, сез дә кашмыйсыз. Emily үзенең яраткан уенчыкларын яшерә, сез аның нинди уенчыклар яшергәнен белергә тиеш. Let's play. Look at the picture. What do you see? Excellent. That's right. It's a teddy bear, a train, a drum, a doll and a top. Булдырдыгыз балалар. Эмили яшергән барлык уенчыкларны да таптыгыз. Good. Туган көн дәвам итә. Алдагы уен What is wrong дип атала. Балалар, карагыз әле. Биредә Эмилиның төрле уенчыклары сүрәтләнгән. Аларның берсе артык. Кайсы икән?
Look, there are many toys in the picture. It's a ball, a doll, a chair, and a teddy bear. What is wrong? Yes, you are right. It's a chair. Good. Next, it's a top, a cup, a train, and a drum. What is wrong? That's right. It's a cup. Very good. Алдағысы. It's a pencil, a car, a doll, and a top. What is wrong? Yes, you are right. It's a pencil. Excellent. Туған күндә шигырь дә сөйләп күрсәтмәсәк, күңелсез булыр. Әйдәгез, уенчыклар турында бергәләп шигырь өйрәнәбез. I've got a train. I've got a ball. I've got a teddy. I've got a doll. All the girls and all the boys have got a lot of lovely toys. Булдырдыгыз. Дусларым, сезгә Эмилиның туган көне ошадымы? Әйе, без уйнадык, көлдек, шигырь сөйләп күрсәттек. Бик күңелле булды. Эмилиның уенчыклары да бик күп икән. Ул аларны саклап кына тота, ватмый, ыргытмый, уйнап бетергәч урынына җыеп куя. Сез дә шулай эшлисезме? Әйе, уенчыкларны карап тотсаң гына, алар яхшы сакланалар һәм алар белән уйнавы да күңелле. Very good. Ә хәзер эшчәнлегебез ахырына якынлашты. Алдагы очрашуларга кадәр сау булыгыз. Goodbye.